Әтисенең җилкәсендә нәни кыз утырып бара. Аңа әле 3 яшь кенә, әй рәхәт югарыда. Әти җилкәсендә генә тормыш әкият кебек. Әле берсе дә уйламый, бу мизгел үтәр дип. Балалар бик тиз үсәләр. 6 яшь тулды кызга. Мәшәкатьсез уза көннәр әтисе кочагында. Бер дә кулыннан төшерми, иркәли үз баласын, бүләк итәргә әзер ул курчак түгел. Дөньясын ата кеше кызчыгына әзер кояш булырга. Кирәк икән утка кереп, көлгә калып янарга. Кызың белән уйнаганда онытасың барысын. Чөнки берни кирәк түгел, кызың гына сау булсын. Ул инде тиздә утырмый. 10 яшь тулды. Зур үсте. Билдән түбән чәч толымын бүлмәгә качып кисте. Җитәкләшеп йөрүләр дә истәлек булып калды. 15 яшен тутырды кыз. Ай күрде, кояш алды. Иртән торып чыгып китә, кызыл иннекләр буяп, карап каласың артыннан. Кая китте дип уйлап. Җилкәңә утырыйм диеп, аптыратмый шул инде. Тырнагың озын дигәнгә, мин бит зур инде диде. Күзгә күз сөйләшеп булмый. Аңламыйсың, карт имеш. Кичен кайтмый. Озаклагач, картаясың яшь килеш. Сылу кыз булып җитеште. 20-сен тутырды. Юлдан язмасын дип куркып, ата чәче агарды. Кая йөри, кемнәр белән? Сөйләшми бер минутта, сораганда гел бер җавап: мин әти институтта. Әти әнине ишетми. Бик күп укый, күп белә. Тормышлар барса иде ул укыган белән генә. Кил җилкәмә утыр дисәң, шаркылдап көлә генә. Белсә икән шын бәхете әтисе җилкәсендә. 25 тулды кызга. Өйгә кунарга кайтмый. 1000 тапкыр шалтыратсаң да телефонын һич алмый. WhatsApp'та да җавап бирми. Instagram'га кермәгән. Сүккәндә дә гел бер җавап: мин бозылып йөрмәгән. Аңламый ул әтисенә һаман бала булуын. 5 минутка соңарса да йөрәкләрнең януын. 30-га җитсә дә әле әти әнигә бала, үз гомереннән кадерле нәни кыз булып кала. Туган өйдән чыгып китеп, яратып гаилә коргач, әтисе хәлен аңлады кыз үзе әни булгач. Әтисе инде карт бабай, юктан күзе дымлана. Кил алдыма утыр дими, анык белән юана. Бик еш авырый әти әни. Куркып куя кыз шул чак. Туып үскән нигезендә сүнмәсен диеп ушак. Начар уйлар биләгәндә, бар булганын калдырып, китәсе килә әтисе җилкәсенә утырып. Туңдырма алып бирер ул, әнидән качып кына. Ни телисең, шуны эшләр, син бәхетле бул гына. Әтисенең җилкәсендә җил, давыл тими икән. Нигә шул татлы мизгелне кабатлап булмый икән? Кыз сагына балачагын. Кайтыр иде бер генә әти тезендә утырган иң рәхәт көннәренә. Әтисенең җилкәсендә нәни кыз утырып бара. Ул әле тормышны белми. Дөнья киң, әти барда.